2020 ел 2 марттан старт бирелде. Ул 31 мартка хәтле дәвам итәчәк. Шушы 31 мартка хәтле теләк белдергән мөмкинлекләренә чыгып, мөмкинлекләрдән чыгып теләк белдергән безнең райондашлар бу программада катнаша алалар. Без инде теләк белдергәннәрдән соң инде ниндидер кимчелекләр или ниндидер белеп бетермәгәнлекләр, белеме булмаганлыкларга именно дәрес итеп или аңлашыру өчен, аңлап бетерер өчен, дөрес итеп аңлатыр өчен чакырган Казаннан кешеләр. Без аграрный университеттан именно шушы халыкка агростартапта катнашу буенча специалистлар, белгечләр чакырган идек. Кызганычка каршы, анда безнең белән бу очрашуга районнан 5 кенә кеше килде. Калганнар бик пассив булды. Ниндидер үзләренең сәбәпләре булды, өйдә булмаучы һәм башка һәм башкалар. Менә мондый очрашуларга өндәр идем авыл башлыкларын үзегезгә дә белеп торыр өчен. Килеп шушындый кешеләр килгәндә, белем дәрес биргәндә сезнең дә шунда булуыгыз булган булсагыз әйбәт булыр иде. Халыкка аңлатырга да үзегезгә дә җайлырак булыр иде. Ә инде агростартап буенча килгәндә, безнең узган елга караганда аның чак кына тәртибе, порядок үзгәрде. Шулай ук уйнанда бал, бальный система, бальный система килгәндә бал җыю һәм аның балларының күләме күпмедер өлешкә үзгәрде. Баллар бирү тәртибе үзгәрде һәм баллар үзгәрде. Направлениеларга туры килгәндә, безнең шулай ук инде барысы да былтыр ничек булган шулай калды. Монда откорм КРС, молочный, сөтчелек, атчылык, бәрәңге үстерү буенча, яшелчә үстерү буенча, балык, аннары соң инде кошчылык буенча да, монда умарта кортлары асрау буенча да ничек болай шулай калды. Единственный өстәлде безнең җиләк юк инде, җиләкчелек өстәлде, шулай калды. Менә безнең миңа инде Пуща җирендә үрдәкчелек белән кереп китәм дигән кеше бик теге ни булып калды. Үземә дә кыен булып калды, менә шул кешегә ярдәм ителмәдек, аңа җире белән. Әле вакыт бар, тагын заны уртага салып сөйләшеп бетерербез, Рәйхан үзенең ничегрәк аңа ул кешегә ярдәм итеп була. Балларга килгәндә, ә акча күләменә килгәндә, 3 миллионга хәтлек фермер хуҗалык булмаган или индивидуальный предприятие булып эшләмәгән 3 ел эчендә, соңгы 3 ел эчендә шундый шәхси ярдәмче хуҗалык дип үзен ЛПХлар катнаша ала һәм аның үзенең таләпләре бар. Таләпләргә килгәндә, агростартап таләпләре безнең. Акча инде 3 миллион дип әйттем, аның 90% дәүләтнеке, 10% үзеннән булырга тиеш, 10% ул 3 миллионның максимальный күләме 300 мең акчасы үзендә булырга шарт һәм ул аны банкта сакларга тиеш 20 көн эчендә. Шушы таләпкә туры килгәндә, шушы җирлектә яшәгән кешеләр шушы агростартап программасында катнаша ала. Менә әйтеп киттем бит, балларга килгәндә, КРС асраган вакытта безнең ул 3 балл, хәзер аны 7-гә үзгәрткәннәр. Балыкчылык безнең 1 балл, аны 3-кә үзгәрткәннәр. Кәҗә безнең 1 балл 4-кә үзгәртелгән. Гөмбәчелек өстәлгән 1 балл белән кереп китә. Кошчылык безнең 1 балл 4-кә үзгәргән. Умарта асраучылар 1 балл 1 шулай калган. Төп таләпләрдән шушы кеше шушы җирлектә үзенең өендә, фатирында яшәргә тиеш булып тора инде, җире булуы шарт, үзенеке или долгосрочный аренда дибез, арендада булуы шарт бу кешенең җире. Наличие производства складских помещений дигәндә, яшәү урыныннан тыш башка җирдәрәк аның ниндидер сарае или склад сымак ние шарт булырга тиеш инде, помещениесе булуы шарт инде. Үзенеке булса инде, менә тагын аңа балл бирелә, әгәр дә инде ул минеке икән, арендага алынган икән, аренда белән үзенеке арасында аерма була, арендага уже 2 генә балл бирелә инде. И итоговый балларга килгәндә, үзенең белеме белән ул шушы җирлектә яшәп, шушы направлениедә шөгыльләнә икән, аннан значит тәҗрибәсе, белеме була, белеме булгачтан үзенең белеме белән өстәмә 20 баллга хәтлек балл җыя ала. Элек ул былтыр ул 10 балл иде. Менә шундый үзгәрешләр бар. Аннан соң инде тагын бер үзгәреш кергән безнең. Былтыр безнең фермер хуҗалыгы белән фермер хуҗалыгы булып бер программада катнашмаган кешеләр катнашылса, Ә быел инде порядокта постановлениедә язылган КФХ ачылган булырга тиеш текущим финансовым году. То есть 20 елда гына КФХны ачкан булу шарт булып тора монда. Менә шушы шартларга туры килмәү безнең катнашам дигән егетләрне аякта чалды инде. Менә аны үзгәртүенең бер ние. Аннары соң тагын нәрсә әйтәсе килә. Менә кооператив эчендә, әгәр дә ул кеше катнашып кооперативта член була икән, монда инде суммасы да моның күбәя, артала инде. Болай ул үзе генә катнашып 3 миллион булса, кооперативта член булганда инде ул 4 миллионга хәтле акчага претендовать итәргә мөмкинлеге бар дип әйтәсе килә. Аннары тагын минем әйтәсе килгәннәрдән. Безнең инде менә бизнес-план, һәрбер программада бизнес-план төзелә бит. Бизнес-планның срок окупаемости дигән җире бар. Кемнекедер 1 елдан 3 елда окупация итә, кемнеңдер 3 елдан 5 елга хәтле, кемнеңдер 5 елдан күбрәк. Менә бу бизнес-планнарында бальный системага керелгән һәм монда да тоже үзенчәлекле баллар бирелә комиссия тарафыннан. Әгәр дә инде безнең бу агростартап таләпләренә катнашасы килгән, теләк белдергән фермерлар или шәхси кешеләр бу программа нинди сәбәпләр буенча катнаша алмай икән, ниндидер анда комаучалык или туры килеп бетмәй икән бу программага, безнең аннан тыш бар начинающий, башлап җибәрүче дигән. Бит ул безнең 17-20 еллар кысаларында Татарстанда утвержденный программа, монда инде барлыгы 250 миллион, республикада 250 миллион акча таратыла, 250 миллионның бездә 45 район бар республикада. Монда да катнашырга була. Монда шартлары икенчерәк, чак кына үзгәреше бар. Авыл башлыклары сез моны белеп торасыз инде. Иң беренчесе инде нинди условияләргә таләп килә. Глава КФХ или гражданин, осуществляющий деятельность, аннары КФХ ачылудан соң 2 елдан да артмаган булырга тиеш, 2 елдан артык эшләмәгән булу шарт булып тора. Яшәй һәм эшләй шушы җирдә һәм ул эш бу фермерның единственный эш урыны, единственное место его работы, трудоустройства. Bundan тыш башка җирдә эшләмәй, шарт, шундый шарты бар. Һәм инде моңа хәтле ул ИП или КФХ булып эшләгән, но япкан 3 ел үткән булырга тиеш. Әгәр дә ул инде элек эшләгән булса, элек ниндидер КФХ или ИП-сы булып 3 ел дәвамында эшләгән булырга мөмкин инде. 3 елдан соң гына кире керәләр. Акча алганнан соң обязательно инде 1 миллионга ул бер кеше алырга тиеш. Һәм аны эш белән 5 ел дәвамында тәэмин итеп торырга тиеш. Тоже шулай 10% үзенең башта үзенең средства, собственный средства, 10% үзенең акчасы булырга тиеш. Һәм инде нәрсәләргә тота аласың моны? Монда инде хәзер җир сатып алырга тотала. Шушы грантны тотып, җир сатып алалар. Әгәр дә ниндидер төзелеш алып барса, шушы төзелешкә проектлы документациясенә тотала бу акчаны, төзелешкә тотала бу акчаны. И шулай ук строительство дорог, подъездов к производственным складским объектам, юлларга һәм ниндидер склад төзелешләренә тотала бу акчаны, терлек сатып алуга тотала, техника сатып алуга тотала бу акчаны, һәм инде семена и посадочный материал для закладки многолетних насаждений. Безнең районда инде ул теге җиләкчелек белән бик шөгыльләнгән кешеләр юк, но чит районнарда менә Кукмараларда алмагачлар үстереп, карлыганнар утыртып, тоже моның белән катнашкан кешеләр бар. Һәм инде ашлама тотарга, алырга тотала бу акчаларны. Һәм инде әгәр дә моңа да туры килмәй икән, безнең бар начинающийдан соң безнең китә инде уже семейный ферма. Семейный фермага килгәндә монда акча 30 миллионга хәтле или 21 миллион үзе генә катнашкан. Кооператив эчендә катнашканда 30 миллионга хәтле, үзе генә катнашканда 21 миллионга хәтле. Барлыгы монда республикада 350 миллион сум акча таратырга планлаштырыла. 60% аның дәүләтнеке була, 40% семейныйда булгачтан бу кешенең, катнашучы кешенең үзенең шуның хәтле акчасы булырга тиеш. Шушы җирлектә яшәргә тиеш. 2 Ике кеше монда обязательно эшләргә тиеш була һәм ачылганнан соң 24 айдан соң 2 елдан да күбрәк эшләгән фермерлар шушы программада катнашалар. Нәрсәләргә нәрсәләргә эшләп, нәрсәләр эшләргә була әгәр дә откан очракта? Шул ук проектный документация, төзелеш, реконструкция, комплектация дип әйтәбез, семилетний животноводческий фермы. Уже бит инде бу 2 елдан артык эшләгән, моңа ниндидер этәргеч булып нәрсәдер җитми тора һәм моңа өстәмә шушы дәүләт грантына тагын кирәкле үзенең җиһазларын ала ала бу шушы акчага. Һәм инде терлек. Терлек основной булып тора монда терлек алу. Грантны 2 ел эчендә ул кулланып, откан акчаны 2 ел эчендә кулланып бетерергә тиеш була. Нәрсәләр кирәк соң монда? Обязательно Россия Федерация гражданины булып торуы инде. Аннары соң балалары һәм члены КФХ була монда башка программаларда, шушы программада кысаларында катнашмаган булуы шарт. КФХ микропредприятие булып торырга тиеш. Микропредприятие инде 15 кешегә хәтле безнең. Һәм, һәм, һәм иң монда иң мөһиме дип әйтергә кирәк, шушы җирлектә яшәп, 5 ел буе шушында единственное место работы, шушы гына бер генә эш урыны. Менә шушындый шартлары белән ул чак кына аерылып тора. Менә өч программа безнең, әйтеп киттем, агростартап, начинающий һәм семейный. Агростартап безгә старт бирелде 2 марттан, 31 мартта әйтеп киткән идем. Аннары соң инде агростартап бетүгә безнең начинающийга старт биреләчәк. Начинающийга кемдә агростартапта катнаша алмый, начинающийда катнаша алачак. Һәм инде кемдә инде уже начинающийга да керелмәй, уже семейныйга. Бу безнең июль урталарына хәтлек, июль июльгә хәтлек бу программалар безнең республикада дәвам итәчәк. Самое главное